Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Джумаев Филдус Ибрагим улын һәм Иске Яндык авылында туып үскән сөекле тормыш иптәше Наҗия Хәмидулла кызы Джумаеваны чакырып алабыз. Бүген сөекле әткәебез 55 яшьлек юбилеен каршылый. 23 гыйнвар көнне әниебезгә Алла бирсә 53 яшь тулачак. Дип язалар кызыгыз Ләйсән, киявегез Артур, оныгыгыз Тимур, улыгыз Илгиз, киленегез Ләйлә, оныкларыгыз Булат һәм Азат. Менә инде ничә еллар ике күрше авыл баласы бер-берсенә гашыйк булып, мәңгелеккә бергә булырга вәгъдәләр биреп, үрнәк гаилә булып гомер кичерәләр. Әтияни дигән матур исемнәрне алар лаеклы килеш аклап һәм яклап, безне балаларын дөньяга тудырдылар. Безнең кадерле кешеләребез гомердә дә моңая белмиләр шикелле. Кайчан барма һәр вакыт шатланышып каршы алалар. Бүгенге көнгә оныкларын иң зур байлыклары дип санап, аларга карап сөенеп туя алмый яшиләр. Бүген без әллә ничек дулкынланабыз да, шатланабыз да сыман. Чөнки әткәй синең сыман матур юбилейга ирешү безнеңчә ул зур биеклекне алган сыман. Безнең горурлыгыбыз сез әтияни. Һәр вакыт без сездән гел үрнәк алып, биргән киңәшләрегездән чыкмыйча гомер итәбез. Тормыш юлыбызда сезнең хәер-фатыха, дугалар астында йөрүебезне сизеп яшибез. Бүген бәйрәмнәрегездә кытлауларга күчәр алдыннан башлап барысы өчен дә Алла рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Сезнең тырышлык ярдәмендә без дә олыгаеп кешеләр булдык. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Иң кадерле, газизлардан газиз булган әткәй һәм әнкәй. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тынычлыгы, бәхетле тормыш һәм кырыштай саулык, сәламәтлек. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Безне, балаларыгызны үстереп, тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Киләчәктә дә безнең һәм шулай ук оныкларыгызның да игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә әткәй һәм әнкәй. Әти-әнигә булган рәхмәт сүзен алыштырмас бернинди бүләк тә. Авырмыйча әти-әни гомер кичерегез, балаларыгыз шушы теләктә. Өйдә булган тынычлык һәм бәхет күп өлеше хатын өлеше. Балалар әйтсәң, әйтмәсәң дә гаиләнең күңел көзгесе. Әти-әни, яшәгез сез, яшәвегез безнең хакка. Күңелдәге улы сөю, якты уйлар сезнең хакта. Әти, әни, яшәгез сез, авырлыклар күрмичә, тормыш юлларыгыз итсен кайгы җиле тимичә. Хөрмәтле Илдус Ибрагимович һәм Наҗия Хәмидулловна, ихластан без дә балаларыгызның матур котлау сүзләренә кушылабыз. Һәм алда шундый матур бәйрәмнәрне әле бик күп тапкыр каршыларга теләп калабыз. Инде балаларыгызның соралуы буенча тапшыруда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Barmasa, iyisiga düşer,
etsin.